Алдан аксакаллар Шикәрчеләр бистәсендәге Аллаһ йортына җыелып ахшам намазын укыды. Изге Рамазан аеның соңгы көне ураза тотучы дин кардәшләребез өчен шатлыклы һәм моңсу да. Сөенечле, чөнки ураза тоткан кешенең калебе пакьләнә, иманы ныгый. Моңсу, чөнки көтеп алган иң мөбарәк айларның берсе булган Рамазан ае сизелмичә үтеп китте. Баштан Рамазан ае ни Авыру булды, жарлары икеннәр. Аллаһ Тәгалә ярдәм итте. Аннан табигать безгә эшләде. Не температура төште 18-гә, 15-кә. Шундый әйбәт булды ураза, не уразабызны тотарга. Җиңеллек белән тоттык, кабуллардан булсын. Ахшам намазыннан соң ураза тотучы мөселманнар Встреча кафесына ифтар ашына җыелды. Биредә мөселманнар өчен мул сыйлы табыннар әзерләнгән иде. Икенче ел инде район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюров бу олы мәҗлесне уздыра. 30 көн үтеп тә китте. Инде ничектер моңсу, ямансу да булып китте инде шул Аллаһ Тәгаләнең ние белән, хәер ярдәме белән шушы уразаларны тотып, Аллага шөкер, бер көн дә калдырмыйча, инде Аллаһ Тәгаләнең үзенә тапшырдык, Аллаһ Тәгалә кабул итсен инде, кабул уразалар булган. Өмет итеп, шулай киләсе ел уразаларында Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән шулай көтеп алырга, исәнлектә, саулыкта көтеп алырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде дибез. Ифтар ашына килүчеләр Равил Әфраимовичның корбан ашын да авыз итте. Әлеге уңайдан Аллаһны мактау йөзеннән тәкъбир әйтелде. Вәлилләһил хәмд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә иллаллаһ, Аллаһу әкбәр. Мөхтәсиб Айрат хәзрәт Әюпов мәҗлестә төбәгебезгә иминлек, бәрәкәт теләп дога кылды. Ифтар ашына килүчеләр дини вәгазь, Коръән аятларын тыңлап күңеленә тынычлык алды. Район башлыгы Равил Кузюров ифтарга җыелучыларга үзенең котлау сүзләрен җиткерде. Кадерле кунаклар, Беренчедән, барыгызга да бик зур рәхмәт сезгә килгән өчен. Бу булдыра торган бинага, монда эшләүчеләргә бик зур рәхмәт, шундый бик матур, бик тәмле өстәлләр төзелгән өчен. Сезгә инде барыгызга да исәнлек-саулык телим, гаилә бәхете, тынычлык. Сезгә таянып менә инде бергә, бергә булыйк, бу уңышлы тормышка барыйк Нурлат җир, Нурлат районыбызда. Рәхмәт сезгә бик зур. Аннан соң Равил Әфраимович ифтарга килүчеләргә садака өләште. Дин кардәшләребез үзләренә күрсәтелгән олы хөрмәттән канәгать калып, район башлыгы Равил Кузюровка рәхмәтен җиткерде. Алланың рәхмәте яусын инде, бөт халык өчен шуның хәтле тырыша инде, без бик шат инде, тагын озын-озак еллар эшләвен телибез инде, телибез.